Әлхәмдүлилләһ, вәссәлату вәссәламу аля расулилләһ. Хөрмәтле дин кардәшләрем, барыгызны да динебезнең күркәм сәламе белән сәламлим, Әссәламу алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһ Тәгалә барчабызга да үзенең чиксез сәламен, рәхмәтен һәм бәрәкәтен ирештерсә иде. Һәр мөселман вафат булган әти-әнисе, туганнары һәм дин кардәшләре өчен дога кылырга тиешле. Чөнки кеше вафат булганнан сон юкка чыкмый, аның тәне үлсә дә, җаны үлми һәм җаны икенче дөньяда яши башлый. Шуңа күрә вафат булган әти-әниләребезнең, туганнарыбызның, дин кардәшләребезнең җаннары, рухлары тыныч булсын өчен, Аллаһ Тәгалә аларны газаплардан сакласын өчен, без алар өчен дога кылырга тиешбез. Һәм зиратка барып, каберләр янында Коръән укып, дога кылу пәйгамбәребезнең сөннәте булып тора. Зиратка кергәннән сон кабер янында Фатиха, Ясин, Мүлк, Ихлас, Фәләкъ, Нәс сүрәләрен уку күркәм гамәл булып тора. Бу сүрәләрне белмәгән кеше белгән сүрәләрне укырга мөмкин. Һәм Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм сөннәте буенча зиратка кергәндә түбәндәге доганы уку киңәш ителә, Әссәләмү алейкум әһләд-дияри минәл муъмининә вәл муслиминә вә иннә иншәәллаһу бикум ләхикуна әсьәлуллаһа ләнә вә ләкумул афиятә. Ягъни, Әй мөэминнәрдән булган зират әһелләре! Сезгә Аллаһның сәламе булсын! Без дә Аллаһ теләгән вакытта сезгә кушылырбыз. Мин Аллаһтан үзебез өчен һәм сезнең өчен иминлек, тынычлык сорыйм. Менә шушы доганы Пәйгамбәребез, салләллаһу алейһи вә сәлләм, зиратка кергәндә укыган һәм шушы Догадан аңлашылганча, без каберләрдә ятучы, кабер дөньясында булучы кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен, сәламен җиткерергә тиешбез, алар өчен дога кылырга тиешбез. Әйдәгез, шушы доганы тагын бер тапкыр кабатлыйк. Әссәләмү алейкум әһләд-дияри минәл-муъмининә вәл-муслиминә вә иннә иншәаллаһу бикум ләхикуна әсьәлуллаһа ләнә вә ләкумул гаафиятә. Аллаһ Тәгалә барчабызга да Вафат булган әти-әниләребезнең, туганнарыбызның, дин кардәшләребезнең каберләрен зиярат итеп, аларның каберләрен тәртиптә тотып, алар өчен дога кылып яшәргә насыйп итсә иде. Әссәләмү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.